Сен крашның нәрсе екенін білесің місің? Минем краш ул, Айдар Галимов булсын. Біз қортаймын. Кім қортайсың? Рофл ул кофеның бір түрі түгел місің? Йоқ! Ура! Бұл енді мысқылап нашой күлу болды әлігіне. Басып кетті, топтап кетті, изді, тегіп просто қалды, deyip, кім қалды оста? Клава Кока! Супер-пупер! Шырден хал юлларыма. Бубитни! Дөрес! Сенің құрметке таңсылы! Ну, минем қызар түнне урамда йөрмиләр. Шакырларға криповы түгел. Криповы түгел. Бұл қоядыр урамда сөйлешкендердір инде. Біз бик тәрбиелі ғайлелерде өстік. Үш қызны йоқлатқаш нәрсе эшлиләр Лейсән белән Булат. Алар уйныйлар bottle flip. Әбиң бу тапшырны караса. Сәлем телеэкраннар қаршына жиылған оқушылар. Утырышығыз. Парта дәрісін башлайбыз. Әйе, аның сүзен тыңларға керек. Біздің тапшыруда дисциплина бик күчле. Тапшыруда йолдызлар балалары белән мәктәп программасын һәм башка өлкәләргә караган сорауларны белүдә ярыша. Һәм біз кім ақыллырак, олылармы яисә балалармы деген сорауга җавап эзләячәкбез. Җиңүче иң зур бүләк, түгелрәге 5 алачак. Кемнәрсең бүген безнең оқушылар ролендә? Уң як партыга игътибар итәбез, анда Татарстанның атказанган артисты Лейсән Гыймаева. Лейсән, сәлам. Сәлам, Гөлназ, сәлам Айдан. Хәерле көн, исәнәрмесез? Һәм икенче партада безнең Лейсәннең кызы Таңсылу. Исәнмесез? Син мәктәпне бетерүңә шатмы, яисә мәктәпне сагынасыңмы, нинди хисләр? Башта мәктәпне бетергәч кенә бик нык сагына идем, көн сайын елыйдым, ләкин хәзер инде күнектем. Университет гомеренә күнектем. Беренче турыбыз Нәкия Зөлкарнәевна. Кем? Аптырама, барысы да бик гади. Бу бит режиссерның беренче укытучысының исеме. Бу турда катнашучыларыбыз мәктәп программасыннан алынган сорауларга җавап эзләячәк. Бер дөрес җавап, 1 балл. Һәм башларбыз без математикада. Ничегрәк анда сезнең белемнәр Иң математикадан? яратмаган фән иде. Син телләрне күбрәк яратасың. Әйе. Син бит әле Таңсылу үзең дә инглиз теле укыта идең. Идем. Әйе, 1 ел укыттым балаларга. Миңа бик ошый иде. Укытучылык, димәк, Безнең конда. Канда Син укытучылык математиканы тәҗрибәң бар. яратмыйм дип утырма. Әбиң бу тапшырны караса, математика укытучысы. Нәрсә әйтер? Математика, ул синең әни Минем математика. әние. Менә хәзер исеме кем аның? Ләлә Фагиловна. Ләлә Фагиловна. Игътибар итеп утырыгыз бу әлеге тапшыруга, хәзер бик игътибарлы булыгыз. Оныгыз дөрес җавап бирерме, кызыгыз дөрес җавап бирерме? Хәзер белербез. Мәсьәләне шишәсез икән, кыңгырауларга шылтырата аласыз. Biz hozir masalani to'xtadan o'qiyashaqmiz sizga. Sizga berilgan bitlar, siz uni ochib 1 minut ichida tezgina yoza boshlaysiz o'zingizning javobingizni. Мәктәп дискотекасында 20 кеше Ләйсән Гимаева җырларына биеде. Булат Байрамов җырларына 5 кешегә азрак. Таңсылу җырларына Ләйсән Гимаева һәм Булат Байрамов җырларына биегән кешеләргә караганда 10 кешегә күбрәк. Таңсылуның җырларына ничә кеше биегән? Ләйсән беренчерәк алды кыңгырауны кулларына. Жульник. Ләйсән, синең җавабың бар, әйме? Әйе. Әйдәле. Таңсылуның җырларына 35 кеше биегән. Дигән җавап. Дигән җавап, әйе. Туктагыз. Битен алабыз, инде контроль эшләре шайтып теге укучылар җыйып ала бит. Ләйсәннең җавабы 35. Алла. Юк. Таңсылуның җавабы 45. Айдан дөрес җавап 45. Ура! 45 бит. Уйламагач шулай. 45 бит. Һәм 1 балны Таңсылу ала. Ура! Меня бекәле не подвела. Әбекәйгә зур сәлам. Зур сәлам әйсеңә. Ләйсән, син кайсы җирдә ялгышлык китте? Кайсы җирдә син буталып киттең? Сине Булат Байрамов исем фамилиясе Калиядән чыгардым, анда Булат кая Булат дип. Байрамовка 5 кенә җырлаткансыз дип санадым да, шуннан киткән дә хат. Шуннан -5 булды да, -10 булды да, 35 килеп чыкты. Менә шулай күрәсезме? Мәхәббәт нишләтә.
Биредә без катнашучыларга төрле чор крашлары, ягъни кумирлары башкарган җырларны куярбыз. Ике җыр бер юлы уйналачак. Аларга нинди җырлар икәнен аңларга кирәк. Бер дөрес җыр 1 балл китерә. Сен крашның нәрсә икәнен беләсеңме? Ләйсән? Юк. Ниндидер заманча сүз инде ул. Әйе. Супер-пупер дигән. Супер-пупер. Мин дә бу сүзләрне белмим, ләкин мин бу сүзне беләм һәм дә сен инде шунда теге мин Ләйсәннән яшьрәк дигән ла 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 ла. Мин беләм бу сүзне. Супер-пупер. Ләйсән ул краш супер-пупер дигәнне аңлата, дибеме? Таңсылу? Краш ул менә сиңа беренди кеше ошый, һәм син ул кешегә краш дип әйтәсең. Ул синең краш. Мотор. Юк. Ул синең кумирың, син аны шатасың. Әйе. Мен сиңа Ул кем Ләйсән синең өчен краш? Синең крашың? Мәхәббәтем стилендә. Әйе, ну Булат Байрамов түгел. Булат синең ирең. Әйе. А монда бу син шундый краш. Ну мин кемне шаткан бренди җырчыларда. Юк, мәсәлән, минем краш ул Тимати. Так, минем краш ул Әйдә, Айдар Галимов булсын. Айдар абый Галимов. краш бит инде. Краш, әйе. Сез һәр җырның исемен белергә тиешсез. Әйе. Алар нинди телдәсең? Алар төрле телдә белергә мөмкин, мәсәлән, татарча һәм русча булырга мөмкин. Инглизчә һәм кытайча булырга мөмкин. Җырның исемен беләсез икән, шулай ук баса аласыз, кыңгырауга шалтырата аласыз. Әгәр дә җырчыны танып алсагыз, шулай ук үзегезнең тавышыгызны бирә аласыз, менә мин беләм дип. Шулай ук сезгә балл өстәләчәк. Киттекме? Иң беренче композиция, иң беренче җыр. Киттек. Бу дышать түгелме? Дышать. Дышать. Белән. Дышать белән. Сине теге яраткан. Син бер балл алдың, все, дышать. Син берсен әйтеп бирдең безгә. Берсен танып алдың. Икенчесе Әминә түгелме аның? Әминә. Кем ул Соң ул Әминә? Әминә. Әминә. Җырчы Юк. Юкмы? Юк. Әйдәгез тагын бер тапкыр тыңлыйбыз, һәм ничектер ярдәм итеп җибәрәсе килә. Дышать бу безнең заман булса, Әйе. икенче җырчы. Элегрәк, әйе. Безнең заман. Үткән заман, әйе. Тагы да үткәнрәк заман, тагы әйе. Илһам Шакиров. Дөрес. Анда хатын-кыз җырлый бит. Бер ира җырлый. Әйдәгез куйгыз тагын бер тапкыр. Әнә кара. Тавыш. Тыңла Ләйсән. Артка фон белән. Илһам ниннән. Менә. Бүре ишетелде хәзер. Монда да мин җиңдем. Монда да Таңсыл син Илһам җиңдең. Шакировның Җырларын ярата. Җырлар, ул синең краш. Ул минем Менә краш. минем краш юк дигән Илһам Шакиров синең Илһам краш. Шакиров минем краш. Таңсыл чынлап та дөрес җавап бирде. Ышанмыйсыз икән. Менә хәзер без сезгә тыңлатабыз җырларны. Бу дышать. Син дышать беләсеңме? Юк. Теге burada тобы җырлый инде. Димәк, булар бер үк җырны җырлыйлар икесе дә. Әйме? Ха, карыйбыз. Ушылып җырласак та була. Әле син әйтегез. Әфәрин. Менә шулай студияда, мәктәптә, дәрестә җырлап та алабыз, биеп та алабыз һәм күчәбез икенче җырга. Әлфинә Әзгамованы Әлфинә Әзгамова. Белмичә мөмкин түгел. Ничә еллар йөрдек без гастрольләргә бергәләшеп? Бик күп йөрдек, бик күп концертлар эшләдек аның белән. Бергә бер бүлмәдә, бергә ятып йоклыйдык. Аның тавышын онытып булмый. Әлеге җырга 17 ел булган икән чыгуына. Минем яшьлегемә ничә ел икән беләсең? Ничә? Белмисеңме? Юк. 30? 21. 21? Әйе, 21. 21 ел. Без картаймы. Кем картайсың? Миңа бал биреләме?
Сиңа бал бирелә. Ләкин син бит әле икенчесе әйтә әйтеп бирә аласың кем икәнлеген. Тагын бер куйсагыз. Тагын бер куябызмы? Әйдәгез. Әйдәгез тагын бер тапкыр тыңлыйбыз. Мен әйтә алмыйм. Менә икенчесе китте. Юк, белмим. Юк, беләсезме Әлфин язган бәрде икенче җырчыны. Үзенең җыры белән. Бәрде басып китте, таптап китте, изде, теге просто калды. Дип, кем калды аста? Ират индәйме, ниндидер? Юк. Юк. Хатын-кыз. Хатын-кыз. Максим? Бик экстравагант киенә дип әйтергә. Ольга Бузова? Юк. Ну балалар түгел инде. Клава Кока! Бинго! Бинго! Җыры покинула. Чат. Дөрес, чат. Куябыз. Чат. Мин аны тыңлам. Чат миңа. Миңа ошый. Юк, бу нинди мыскыллап нәрсә көлү булды әле генә. Бу минем биюдән көлүме, бу чаттан көлүме, бу нәрсәдән көлү? Бу чаттан көл булды. Инде дүрткә бер булды ишетәсезме? Дүрткә бер әлегә Гимаева җиңелә бара, Таңсылу җиңә бара. Авыр буламы өченче дуэт, өченче җыр? Бик. Таңсылу беренче. Ләйсән, хисләнеп утырган арада Үзенең җырын бу тыңлап. бит инде Таңсылу кыңгырауны тотып өлгерде. Картлыгын диңгезе. Картлыгым диңгезе. Яшьлегем җитмәләре. Siz aşlı olta bir Юк, әлегә. Korkmağım dinkisi. Ну, очевидно, бит инде нинди җыр. Yaşlığım şişmeleri. Dres. İkincisi. Хыялларымда. Yok. Anda nerse var mında? Yok, bilirsin sen burası mı çıkıp otura? Ola otura. Bu bitmeyim. Ne buna kadar doğmuş kiler gibi sinen değil mi? Sen gördün mü? Evet. O partnerine tribüne de. Birinci yazıldım ben onda. Yazma olan tığını koydum. Ostan tanı. Kirip başını işletem. Bu sin. Әйе. Әсушлар, мәсіз үш жүрші ғайлы, değil mi? Лейсен, Булат, Булат'ın da жүршілер кірті алабыз. Булат өзін жыршы деп санамаса да. Кірті алабыз, çünkü үш жүрден артық yazған екен, жырлаған екен, оның да жүрші. Хам сен жырлайсың, değil mi? Қойсығыз популяррақ? Туғандар арасында. Туғандар болады, жиылышасыз бәйрәмде қаметелер. Таңсылу жырлалы біріне. Юк, әйтмеләр шулай. Әйтмеләр. Лейсен жырлалы біріне. Без бөтенләй җырлар турында сөйләшмибез алар белән. Туғандар жиылышқаш. Әйе. Нәрсе турында сөйләшәсез? Математика? Юк. Әбигә барсагыз, 72-не 4-кә бүлсәк була инде ул, димме, юкмы? Теге. О прошлом. Үткәннәр турында. Үткәннәр. Яшьлекне искә төшерәбез. Әйе. Булат булса булай торыр. Әйме? Шуның белән без икенче турны тәмамлыйбыз. Üçüncü tur скуф. Нәрсә? Сүзләр күрәсез, уйлыйсыз, фикерлисез. Экранда берничә категория чыга. Һәрбер категория астында сленг кашырылган. Катнашучыларга бары тик аны аңлатып бирергә кирәк. Һәм дөрес аңлатма 1 балл китерә. Ансын мин дә белмим. Скуф бул нәрсә? Не аңлата? Таңсылу? Хәтерләмим. Хәтерләмисең. Ниндидер мужик. Скуф ул мужик. Юк. Скуф дигән скунс булса лучрак. Ниндидер сосы хайван дип Әйе, беләсең. әйе. Ә син
Мужик дип уйлыйсың. Мужик нинди сыйфатын уйлап табы? Вренинди шундай. Никакой. Скуф. Хәрәкәтсез ир-ат. Әйе. Хәрәкәтсез ир-ат һәм сосы жануар. Менә ике безнең тәкъдим бар әйе. Скуф ул нәрсә дигән сорауга Ләйсән белән Таңсылу менә шундый җавап бирделәр. Киттек, кайсы категорияны сайлыйсыз? Башлыйбыз әйдә кемнән? Әйдә Ләйсәннән башлыйбыз. Әйе. Ул җиңеләп килә. Аңа әйе кәефләре күтәрелеп китсен, күңелләре Әйдә күтәрелсен. татарча сүзләр булсын әле. Татарча сүзләр булсын. Әйе. Ашап Бер үк бүгенге көнне ашмагыз. Татарча сүзләр категориясы. Мәрхәмәтлек. Мәрхәмәтлек нур. Мәрхәмәтлек сүзенең аңлатмасын әйтеп бирә кирәк әйе. Бер-береңә игътибарлылык, мәрхәмәтлелек, йомшаклык, ярату да кергәндер инде бу сүзләрме? Менә шул. Дип уйлыйсың син. Ярдәмчел булу, шушы мәрхәмәтлеккә кергән. Үз эченә сыйдырган. Таңсылу өстәп әйтер сүзләрең бармы мәрхәмәтлеккә? Мен тәрҗемәсен әйтә алам. Әйе. Добрый, щедрый, Милосердный. милосердный. Дөрес. Ну, бу очракта без Ләйсәнгә бер балын бирик. Таңсылу син чираттагы категорияны сайлыйсың. Бүгенге көн сленга булсын. Бүгенге көн сленга. Ачабыз. Крипова. Мин әле айдан әйтәм, бу Криповамы дип беләсең, монда без синең белән бер яшьтә. Корта биләр. Крипова дигән сүз, ул куркыныч дигәнне аңлата. Теге стрёмно, ой, крипово, страшно, теге неприятно. Фу, име? Әйе, фу. Мәсәлән, без төнне үзебез урамда барабыз икән. Әйе. Һәм берәр нинди шундый подозрительный ир-атны күрәбез икән. Скуфны. Бәлки. Хәрәкәтләнми торган ир-ат. Әйе. Ой, что-то крипово дип әйтәбез. Куркыныч. Ну, минем кызлар төнлә урамда йөрмиләр. Шакырларга Крипова түгел, име? Крипово түгел. Әйдә 90-нчы елларны карыйбыз. 90-нчы еллар сленга. Әйдәгез ачабыз. Мәхәббәт пыяласын. Котлы. Менә миндә котлы дип. Әйсә бу катлы микән бу? Или котлак. Котлы. Олсын туйыгыз. Юк котлы дигән сүз түгел, инде бу сленг бит. Котлы. Әйсә катлы. Катлы. Әйдәгез миха ярдәм итәм. Менә минем әнидә ул әйбер бар хәзер. Бәлки кулдагы сәгать. Яки дөрес? Әйе. Һәм бу котлы түгел, катлы дип була икән бу. Дөрес, әйе, Метем катлы. заколкалар, что ли? Или... Что слышкән ишеткәндә юк, катлы. У тебя есть котлы? Ул вакетран сәгать. Бу каядыр урамда сөйләшкәннәрдер инде. Без бик тәрбияле гаиләләрдә үстек бит мондый сүзләрне белмәдек, ишетмәдек. Дибез дә чираттагы категорияга күчәбез. Кайсын сайлыйбыз? Аббревиатура. Аббревиатура калды безнең. Рофл. Рофл, так, Таңсылу туктта. Ләйсәннең күзе, Ләйсәнне жапаларга яратам диген Рофл. Ләйсән нәрсә ул Рофл? Рофл кофеның бір түрі түгелме соң? Юк! Ура! Шулай әйтер дип уйлаган идем, чөнки Ләйсән кофены бик ярата. Капучино, раф, латтелар, ул аның иң яраткан кофелары. Шуңа барып Ләйсән мен Рофл бирегез дисә. Мин аның аббревиатура икән бөтенләй белми идем. Рофл ул инде ниндидер мәзәк. Шутка. Ә беләсеңме кайдан алынган? Юк. Нәрсәдән, нинди сүздән алынган? Ни өчен Рофл диләр? Мәгънәсен син дөрес әйттең. Айда? Синең чыгышың. Синең йолдызлы чыгышың чыгып басып аңлат Рофл. Һәм бу аббревиатура инглиз телендә булай була. Rolling on the floor laughing. Идәндә ятып көләм. Дигәнне аңлата инде. Әйе. Рофл, идәндә ятып көлү. Белмим, без буларны үзебезнең лексиконыбызга кайчан кертә алырбыз, Ләйсән, кертә алырбызмы гомумән билгесез. Ха, көләбез дә без сезнең белән идегез нукта куйып. 4-нче тур трендтан калышма. Катнашучының һәрберсенә тартма тәкъдим ителә. Аларда бүгенге көндә яисә үткән заманда актив кулланылган җайланмалар качырылган. Катнашучылар алар ярдәмендә без кушкан җәзаны үтәргә тиеш. Катнашучылар күпме балл тели, шуның кадәр сорыйлар. Әмма инде җәзаны үти алмыйлар икән, әлеге баллар моңа кадәр җыелган гомум исәптән тартып алыначак. Мәктәп темасына беренче сорау бирәсе килә. Тәртип бузай идегезме, бузмый идегезме? Мин вообще бузмый идем. Бер тапкыр гына математика укытучысы мине контрольный вакытында
ишектен не Шығарып жіберді. Әйе, ишектен шығарып жіберді. Нәрсе үшін? Ну, списывала. Көшірген үшін. Ләкин анасы ул миңа икеле куймады. Менә мин хәтерлим, мәсәлән, безнең мәктәптә класска керәләр бит әле әйтәләр. Теш табиблары элек киләдер мәктәпләргә. Белим, сезнең заманда киләләрме? Әйе. Менә киләләр иде алар, һәм әйтәләр иде. Менә анда мәсәлән 7 А классы, хәзер барырга кирәк медсестрага, тешләрегезне тикшерәләр. Ә бит инде теге дәрестән дә чыгып китәсе килә. Но теш табибына да барып утырасы килми аның креслосына. Без коридорларда качып, әллә инде теге бар бит әле пожарный охрана шкафлары. Шунда кирип, шул әйберләрдән булай качып, шунда утырадыр, безне тапмашы бер класс юкка чыгадыр, теш табибына барган моментта. Әни бит инде әйткәнемчә математика укытучысы, Әйе. безнең класс җитәкчесе иде. Әйе. Мин һәр дәрес диярлек математик дәресендә елый идем. Минем подружка дус кызым, ул беренче менә бер тапкыр әни аңлата математиканы. Ул анда сразу аңлый дәйме, шалт эшли дә, ләләпә менә мин эшләдем дип өстәлгә китереп куя. Ә мин беренче тапкырдан гына аңламый. Һәм елый башлый иде. Елый башлый минем Ул эшләгән, ул минем әни дип, әнчә мин аңламадым дип. Әйе. Шулай иттереп инде елаган чакларым менә хәзер дә күз алдымда тора. Берсендә хәтта өйгә кайткачтым, теге китаплар булып иттереп идәнгә дә аттым әле. Мин аңламыйм синең математикаңа дип. Нә кирәк ми синең математикаң дип. Кирәк булмады бит ул сиңа. Ә? Кирәк булмады бит ул сиңа. Менә бүген генә кирәк булды ул сиңа. Әйе. Беренче турда. Bütün фәндә үз урында кирәк, әйе, математикада, рус телендә, татар телендә, инглиз телендә күбрәк өйрәнегез. Күбрәк укыгыз. Дөрес әйтеп укыгыз. Ә монда безгә хәзер беләсең, бу турда безгә укырга да кирәкми, сонарга да кирәкми. Бар тик трендларны искә төшерергә кирәк булачак. Кагыйдәләр буенча, сез әлеге җәзаны үтәгән өчен күпме бал сорарга телисез, шуны хәзер сорый аласыз. Лейсен апа, сез ничә бал сорайсыз? Ну максимальный инде минем 3 икән, 3 балдан артык ягам дип әйттегез инде. 3 бал сорыйсыз. Хотя бы 3 бал бирегез инде миңа. Ярар, бирәм. Ә син Таңсылу ничә бал сорыйсың? 3. Тоже 3. Ничә арттырмыйсың? Ә бәлки эшли алмам дип уйлыйсың, әйме? Әйе. Узны миңа бир аласы. Була бит әле шундый мәктәптә укучылар. Ну куйгыз инде миңа дур. Ну куйгыз инде миңа эш дип. Таңсылымда үзе эшләп алар исә. Ну миңа бирегез. Миңа бирегез, әйе. Андыйларга бит куялар. Кайбер әле. Ну ярар инде, ярар ди. Һәм тартманы башта Таңсылу ача. Тарам-парам-пам. Нәрсә анда Таңсылу? Синең тартмада змейка уенчыгы. Әйе. Күрсәт әле бөтен кешегә. Менә шундый. Зәңгәр төстә. Кубик Рубик. Юк инде. Бу змейка. Һәм син Сезгә ләшә белән кызыктыр инде, яшәмәй иде. Әлесе аның үзенең күз аллавы, кубик, рубик. Әйе. һәм син шул змейкадан этне ясарга тиеш. Ярар. Без сиңа секундомер куябыз. Тукта секундомер, әйе. Һәм син вакытка этне эшлисең. Ярар. 1, 2, 3. Хәзер эшли башла. Язайда, башым булай тырып айтып куй. Әй, әнә шулай тырып. Аска төшер, башта беренче Мин син тыңламыйм. Алга аякларын ясап нарсың. Бу синең аккыш була ахырсы. Я йылан. Менә бит эт. Аяклары куя, алга аяклары. Білмейм. Әнә шулай. Аяксыз эт. Әнә шулай тырып. Аяклы. Иде. Хәзер каратып куй кырып. Һәм мине ватан бит. Артка аякларын куй. Ватан мин моны. Менә. Булды. Менә. Менә мондай эт булырга тиеш иде, һәм менә мондай Таңсылуныкка Бик килеп шалган. чыкты. Бик ошаган этләр. Миңа монысы күбрәк ошый. Рәхмәт. Бундыр абстракция. Әйме бит, бу гадәти эт, квадрат, гадәти эт, квадрат. Ә бу шундый смешный теге. Дулкыннар буенча чабып баручы. Мондай эт бу. Таңсылу әлеге этне 34 секунд эчендә җиде. Ләйсән, аннан да тизрәк эшләп чыга алса, үзенең балларын алачак. Юк икән без әлеге балларны Таңсылуга бирәчәкбез. Ләйсән, нәрсә эшләргә кирәк? Синең тартмаңда Әйе. бер тренд. Ул bottle flip дип атала. Эшкән бармы bottle flip? Юк. Әйе. Эшкән бар Син моны мәңге эшләмисең. Таңсылу әйтеп күрсәтәләр, нәрсәдән гыйбарәт ул? Анда сиңа бутылка бирәләр. Һәм син аны менә шулай итеп урынына Бастырырга куярга тиешсең. Әйе. Беләм мин аны. Минем аны уйнаганым бар. О, Кайчан? ә син кайчан куя уйнадың?
Менә, менә үш кызны йоклаткач нәрсә эшлиләр Ләйсән белән Булат, алар уйныйлар. Bottle flip. Bottle flip уйнап утырабыз. Bottle flip уйныйлар алар. Ашыймыз инде моны. Аш. Бик кызык безгә күрәсезме? Сконцентрируйся. Әйе, тукта, кулларын дерелдәтмә. Ну, Бисмиллахны әйт. Бисмилlah. Тапкыр әйттем. Тукта, үзең күрсәтеп карыйм әле. Бисмиллахиррахманиррахим. Минеке борылып та тормады. Әйдә утыр Таңсылу, ким монда? Түгәрәккә утырыйк. Ой. Bottle flip уйныйбыз. Мин сиңа үземнең 3 балымны бирәм, кызым. Жалко түгел. Эх, эй, мин эшли алмыйм инде моны. все 3 балымны ал. Синең хөрмәткә Таңсылу. Yok, bu Таңсылу плюс 1. Yok, bunda xas sanamazaq da bulaydı da absolut. Таңсылу Жеңүче бunda. Таңсылу. Ура! Бүгін біздің парта дәрісінде батл болды. Ләйсән Гимаева Таңсылуға қаршы, Таңсылу Ләйсән Гимаеваға қаршы. Һәм әлеге батлда Таңсылу жеңіп шықты. Демәк, біз аңа бишле белгісі қоябыз. Ләкин безнең дишләребез гади генә түгел. Ал әлеге бишлеңне күрсәт. Нәрсә ул? О, машина. Һәм ул пятерка машинасы. Әйе. Мин машина үйгә алып кайтаммы? Йоп, кайтасың, әйе? Рахмет. Сиңа китә ул. Ә син җыясыңмы әллә? Әйе. Чынлапмы? Юк. Юк. Ну, монтон машина. Әйе, чынлапмы? Юк. Һәм хәзер партага яза аласыз. Безнең дәрестә, безнең мәктәптә партага язырга ярый. Һәм шуның белән безнең тапшыруыбыз тәмам. Тагын безнең дәресләрдә кемнәрне күрергә телисез? Кайсы җырчыларны, кайсы артистларны социаль фильтрләрдә барысын да языгыз. Без сезнең белән сау булашабыз. Рәхмәт. Киләсе дәрескә хәтле звонок булгач кергә онытмагыз. Сау булыгыз. Сау булыгыз.